Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Дәвам итәбез. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд белән берлектә авыру балаларга булышу буенча хәйрия проектын дәвам итә. Узган юлы без Ислам Мустафинга ярдәм иткән идек. 2 яшьлек Эрик Минхаҗев та ярдәмгә мохтаҗ. Ул вакытыннан алда туган беренче көннәрдән үк сәламәтлеге белән проблемалар башланган. Аңа терапевтик туклану һәм генетик тикшерү узарга кирәк. Эрикнең гәүдә авырлыгы 2 атнада ярты килограммга кимегән. Малай яз көнне кинәт авырлыгын югалта башлаган. Ул чакта авырлыгы 9 килограмм булган. Җиләк-җимеш, яшелчә, ит, ботка белән туклана. Туклану катнашмасы гына җитми. Бала үз яшенә авырлыгына җитәрлек калория алырга тиеш. Ул аларны алмагач үсеше туктала. Шуңа күрә тиешле туклану катнашмаларында бирергә кирәк. Тән авырлыгы дефициты бердән-бер проблема түгел. Эрик вакытыннан алда туган, сулышы да авырала. Тугач 5нче көнне баш миенә кан сауган, инсульт булган. Бераз соңрак каны зарланган. Бу аңа начар йогынты ясаган. Хәзер малай церебраль паралич, гипотониядән интегә, начар ишетә, начар күрә. Башында күтәреп тора алмый. Табиблар генетик тест ясарга киңәш иткән. Есть вероятность, что у него есть генетическое заболевание. Малайда генетик авыру булырга мөмкин. Төгәл диагноз кую өчен генетик анализ ясарга кирәк. Тиешле үсеш булсын өчен туклыклы катнашма кулланырга киңәш итәбез. Әлегә табиблар фаразларга ашыкмый. Берничә төрәкләнү курсыннан соң Эрик башын мөстәкыйль тотарга тырыша. Тик бу малайга бик авыр бирелә. Возможно, будет выявлено. Баланың мондый хәлдә булуы иртә туына бәйле булырга мөмкин. Генетик тикшерү сәбәпләрен ачыкларга булыша диләр табиблар. Ә генетик кайбер авыруларны дәвалап була. Генетик анализ һәм дәвалау туклануы 2 елга 540 мең сумга төшә. Гаилә битараф булмаган кешеләр ярдәменә өметләнә. 55-42 номерына дети сүзе белән SMS җибәреп ярдәм итәргә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк эш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Росфонд сайтларында. Фәрис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.